Кооператив урамының 160 йортында яшәүчеләр социалист белән көрәшә. Подвалдан чыгучы социалисткә чыдамалы түгел дип биредә яшәүче халык. Халык зарын ишетеп, без әлеге йортка юл тоттык. Менә шушы канализационный линия безнең дөрес эшләнмәгән бер тамчыда. Шунлык белән менә бу әйбер мотор белән эшләргә ясалган. Ну бу мотор бердә узакка чыдамый, жана. Шунлык белән канализация полностью менә шушы чокырга җыела, күтәрелә, ул бик тирән. Шушы күтәрелә. И безнең подвалларга гына түгел, даже теге баштагы бүтән домнарның астына китә бу. Мен үзем шушы системада эшләмәйме, кандай мысылдаймы. Суырткан чагында исе килмәде инде. Насослары килеп чыккандылар. Яз көнедә халык шулай зарланып алган иде. Ул вакытта аларны подвалга кар суытылган. Социалист шул сәбәпле чыга дип тынычландырдылар. Ул вакытта Мөсимдә кооператив урамының 160 йортында яшәүчеләр атна буе пычрак су, шокшы ис белән көрәшкән иде. Тагын бер чыган мәсьәлә бар инде һәммәдә шул. Пычрак су мәсьәләсе инде. Подваллардан һәммә социалист килә, суы табаскырысына тонармал булмый менә. Ярый кышлыкта, әйҗәйлектә Падия ишекләр ачык тора. Кышлыкта бит падия ишегендә постоянно ачык торып. Тонармал түгел инде менә. Монда иш көннәрендә нәрсәдер эшләтеп, әдрәк нитәләр инде тонарлык була, суы табаскырысына тонармал түгел. Башта кар суы диделәр, аннары яңгыр суы диделәр. Хәзер кар да юк, яңгыр да юк, барыбер шул сакыл. Пычрак су агып ята инде. Бүген иртән чыкканда гөлтен чыгып үләм дип тора. Менә шушыннан теге суыртсалар бите, суыртмасалар сосы инде. Пока шушы бук базаны, извиняюсь за выражение, тазартмыйлар, то есть переделывать итмиләр, бу әйбернең битәсе юк. Во-первых, бу канализация рассчитываться итмәгән шушы кадәр күп домнарга. Сәбәп гел башка әйбердә икән. Канализация чокырындагы мотор янып чыгу сәбәпле канализация сулары эшкәртелә алмый. Без килгәндә мастер килеп чыккан җайланманы төзәтү эше белән мәшгуль иде. Канализация насосы тыгылган, һәм ул янып чыккан, шуңа күрә двигательне алыштырабыз. Пока ремонт эшләре бара. Колодесны инде даими чистартып торабыз. 4 йортны обслужить итә инде бу колодец. Ул даими тыгылып тора. Тыгылып тора, аны чистартып торырга кирәк. Сесарлар килеп чистартып китәләр. Йорт хуҗалары аптырашта. Бу ис белән көрәшеп, алар инде алҗадылар. Аларның да үз фатирларында уңайлы шартларда яшисе килә. Тик моның өчен уртак тырышлык таләп ителә. Һәркем үзенә билгеләнгән тармакта җаваплылык тоеп эшләсә, халык зарлануны белмәстә иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.